Татар хатын-кызлары укырга тиешле 5 китап. Бу исемлеккә кайсы әсәрләр керде микән? Беренче китап Динә Латыйпова Бөкре мәхәббәте. Бу әсәрнең үзәгендә үз йөзеңне саклап чын кеше булып калу, мәңге чишелмәс дип уйлаган вакыйгаларның дөрес чишелешен күрү. Әсәрдәге вакыйгалар укучыны бер мизгел эчендә бетереп ала да үз эшенә алып кирип китә. Калын 2 сәгатьтә генә укып чыкмыйсың. Динә ул җырчы, аның шигырьләр яза. Ул журналистика бетергән икән, чын мәгънәсендә үзен язучы итеп ачты. Икенче китап Рауилә Шәйдуллина Мурат Тау башында бүре бар. Рәвилә Шәйдуллина татар китабы дөньясына шундай кисәк кенә килеп керде. Ул бизнесмен, шундай бүтән татар жанлы кеше, аның икенче зур китабы. Әле яңа чыккан китап чыкканчы инде халык безнең кибетләргә сорап килә иде. Осия дигән кызның авылдан чыгып китә, ничек итеп егетләр белән аралашканы, эше һәм аның тормышында соңнан үзенең мәхәббәтен табу турында. Өченче китап Габдрахман Әбсәләмов Ак чәчәкләр. Классик әсәребез, без укып үскән китап хәзер ничә төрле тышлык белән чыкты. Иң беренче чыккан тышлык белән яңадан шулай дип чыгардылар. Монда мәхәббәт тә бар. Аннан соң кешенең, менә врачларның, табибларның үзләренең эшләрен ничек яратулары, ничек итеп тырышулары да сурәтләнә бит. Дүртенче китап Сания Галиуллина Мәдинә Гөлкәем. Яңа автор, монда да мәхәббәт тә бар, хыянәт тә бар, ялгышулар да бар, алдаулар да бар. Бик матур язылган китап алучылар үзләренең обратный связь битәбез бит инде. Шуларны җибәрәбез. Әнигә алган бер төн эчендә укып чыкты, яңадан укыдым дип әйтте. Бик яратты. Алданып кияүгә чыга Мәдинә дигән кыз, тормышы барып чыкмый, ике кызы үстерә. Ахрын исә китапны кулга төшереп белә аласыз. Бишенче китап әлбәттә миллионлаган татар укучысының иң яраткан авторы Зифа Кадирова китаплары. Сагынырсың мин булмам. Көтеп узган гомер әсәрләре бигрәк тә җылы кабул ителде. Мин үзем дә аның китапларын кат-кат укыдым. Аның һәр җөмләсендә киңәш тора. Ул психолог да, ул философ да. Шуның өчен халык яратып укый. Күптә татар кешеләре китап укый. Татар кешеләре алар авыл кешеләре. Зифаныкында авыл тормышы гына түгел, шын авыл күңелле аның китапларында. Әйтче һәм Шалының легендар Рәхмәт татар кибете төзегән исемлек белән килешәсезме? Килешмәгән очракта бу бишлеккә кайсы авторларның нинди әсәрләрен кертер идегез? Җавапларыгызны көтеп калабыз.